Камал театры 120 сезонын япты. Театр артистлары ничек ял итәләр икән? Әйдәгез, үзләреннән сорыйк. Ришатның җәйге планнары. Туйган чыекларга. Һәм? Туйган чыекларга. Шул гынамы? Шул гына. Мин Вәли абый җәйне көттегезме? Әлбәттә көтәсең инде. Ямлы, җылы, матур җәйләрне көтеп алабыз. Планнар бик зур, бик күп, эшләр бик күп. Көтә өлгереп булырмыз. Ял вакытында ансын әйтә алмыйм. Шул ял итәргә дә барырга исәп бар. Башкаларын да ансын соңрак ишетелер әле әйтмим. Димәк, көтеп калабыз. Менә беренче эш көнемне мин юк яшапмын. Шуны гына әйтә алам. Менә бу сезонны алыйк. Бик шундый бай сезон булды. 10 премьера. Бездә кеше ял итәргә кирәк әлбәттә, бераз перезагрузка кирәк. Планнар җәйкене көз җыярга инде шул ял итәргә. Менә ялларга барырга җыенабыз. Шуны көтәбез. Һәм инде көз җыеп алай берсе эшкә чыгара тагын. Әтиәниләрегезнең ялы ул сезнең өчен дә ял дип әйтә аласызмы? Әти белән әни дә театрда, без дә көнем буе театрда. Сезгә дә бераз ял кирәктер, шулай дип. Әйе. Рольләреңне сагыначаксыңмы соң? Бик Кайсысын? элдермешне. Без инде балалы гаилә буларак, безнең гел иртән торуга план белән яшибез без. Адәм баласы бит инде ул нәрсәдән булса һаман көтеп яши, өметләнеп яши, безне өмет яшәтә, матурлыкны күрергә, тагын дөнья гизәргә, менә шушы бер ай вакыт эчендә туганнар белән очрашырга, бөтен эшләрне тәмамларга. Җәйне бик яратам, көтәм һәм әлбәттә мин сәяхәт итәргә яратам. Сәяхәт, яңа сәяхәт булыр дип өметләнеп, даже әйтмим кая барганымны, но еракка, бик еракка. Миләүшә апаның социаль челтәрләрен күзәтсәк, белербез шулай бит.